Тапшыруыбызны дәвам итеп, алдагы сәламебезне Сызрань шәһәренә юллыйбыз. Бүген 8 сентябрь көнне Дания Шарафетдин кызы Сагдиевага 50 яшь тула. Шушы онтылмаслык гомер тантанасы белән ихластан аны Сызрань шәһәренең Үзәк мәчетенә йөрүче барча дин мөселман кардәшләре, мәчеткә йөреп белем алган 3нче курс шәкертләре зур рәхмәтләр белдереп, кайнар кытлап, иң изге теләкләрен җиткерәләр. Безнең мөгаллимәбез Дания абыстаебыз 1970 елның 8 сентябрендә Ульяновск өлкәсе Барыш районы Қалда авылында Шарафетдин Якуб улы һәм Бибисру Шакир кызының гаиләсендә дөньяга аваз сала. 1988 елны туган авылы мәктәбен тәмамлый. Бала чактан ук дини гаиләдә үсү сәбәпле аның киләчәге дә билгеле була. Ул Казан шәһәренең Мөхәммәдия мәдрәсәсенә укырга китә. 1998 елны үзенең булачак тормыш иптәше Якфар улы Илгизар хәзрәтне очратып, матур гаилә коралар. Икесе дә дин яклы булган, Хак Тәгалә куллары татулыкта яшәп, кызлары Мәрьямны дөньяга тудыралар. Ләкин кызганычка каршы, тәкъдир буенча ул баланың гомере кыска булып чыга. Олы кайгы булып, Мәрьямнары авыру сәбәпле вафат була. Ләкин сабыр иткән сары алтынга ия булган диләр. 2004 елны Аллаһы Тәгалә сабырлыклары өчен аларга уллары Мөхәммәдне бирә. 2007 елда уллары Сәлим дә шатлык булып дөньяга аваз сала. Ике балалары да дин юлында. Йөрәкне тетрәтерлек моңлы тавышлары белән алар азан әйтеп, Коръән сүрәләре укып, байтак мәҗлесләребезнең күрке булып торалар. Дания абыстай үзе уңган куллы хуҗабикә. Тәмле ашлар пешереп, мәчеттә узган мәҗлесләрдә мөселманнарны хөрмәтләп каршылый. 21 гасыр хатын-кызлары сыман ул бар яктан да уңган булган булырга тырыша. Машинаны да йөртә, гаиләсендә тугрылыклы хатын, чын әни булып яши белә. Ә инде Илгизар хәзрәтебез Сызрань шәһәренең Декабристовлар урамында урнашкан Үзәк мәчетенең баш имамы булып тора. Ул да Дания апасыман ук дин, ислам нигезләрен өйрәтә. Икесе дә алар үрнәккә куярлык олы хәрефтән шәхесләр. Гаиләләре Сызрань шәһәренең күрке һәм горурлыгы. Аларның ярдәмчеллеге бар милләттәшләргә дә таныш. Рәхмәтебезнең иң олысы сезгә укытучыбыз. Сезгә нинди генә теләкләр теләсәк тә аз шикелле тоела. Билгеле, безнең эшкерсез теләкләрне бернинди бүләк тә алмаштыра алмый. Рәхмәт аркылы сезгә хөрмәтебезне белдерәбез. Беренче көннән мәчет бусагасын атлап керү белән белем иленә алып керүче изге җанлы мөгаллимәбез Дания апабыз сез булдыгыз. Безнең группабыз 2017 елның октябрь аеннан башлап хәрефләр танудан тотынып, 2 ел дәвамында Хак Тәгалә ярдәмендә сезнең тырышлык аркылы Коръән укырга өйрәнде. 2019 елдан ел ахырына кадәр Коръәнне укып чыгып, Пәйгамбәребез Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва сәлламның рух шәрифенә багышладык. Рәхмәт сезнең сабырлыгыгыз, рухи дөньяга китергән белем биргән өчен. Аллаһы Тәгалә һәммәбезгә дә иман ныклыгы, күңел тынычлыгы, бәрәкәтле тормыш, якыннарыбызның исән, имин булуын язсын. Дөньяларның тыныч, күкләребезнең аяз булуын, уйламаган җирдән хәләл ризыклар, уңышлар, иманга өнди торган дуслар насыйп итсә иде бер Раббыбыз. Бүген әлбәттә без шәкертләре сезгә Дания апа олы рәхмәт укып, Худайдан бары саулык сорыйбыз. Раббым алдада безнең сыман ук бик күп дин кардәшләребезне туры юлга салып, Коръән китабы укырга өйрәтегез. Гаиләгездә иминлек, тынычлык тантана итсен. Балаларыгызның бәхетләренә куанып кына яшәргә насыйплар кылсын. Шушы теләкләребезгә шулай ук тормыш иптәшегез Илгизар хәзрәт белән улларыгыз Мөхәммәд һәм Сәлим дә кушылалар. Яшәп рәхәт булыр җирдә, булсаң Ходай юлында. Бәхет китерер таңнары, Коръән булса кулыңда. Өйрәт мине Ходай сабырлыкка, бир түземлек, көчен кызганма. Тынычлык бир җанга, йөрәкләргә, гомер сукмакларын узганда. Котлы булсын сезнең юбилеегыз, бирсен Раббым имин гомерләр. Ни кадәрле әле сезнең кулга бездәй укучылар килерләр.
Икегез дә туры юлдан атлап, барыбызга үрнәк булдыгыз. Әле ярый безнең бәхетләргә шушы дөньяларга тудыгыз. Хөрмәтле Дания ханым, чын күңелдән бар изге теләкләргә дә кушылып, бүләккә шәкертләрегез сайлаган җырны юллыйбыз. Кабул итеп алыгыз. Şükür Xuday, dağın bizini bir bak. Şu günlerine jittirdin. Müslüm insanların köngüline izgeliklerine indirdin. Yana yıllar, yana yollar, utağımı rağım suday, yerdeminden şefkatinden taşlama bizi Xuday. Yana yıllar, yana yollar, utağımı rağım suday, yerdeminden şefkatinden taşlama bizi Xuday. Kabul etsen idi her bendengin, Күңеліне күрәтіләгін. Өз ғынахын аңлап табынғанмын, ғафу қылсаң иді тәубәсін. Яңа yıllar, яңа yollar, utağımı rağım suday, yerdeminden şefkatinden taşlama bizi Xuday. Яңа yıllar, яңа yollar, utağımı rağım suday, yerdeminden şefkatinden taşlama bizi Xuday. Şükür Xuday, izgi günlerinde Күңелләрне ruhka bayıttın. Merhameli gayet kişesinde Süngen yıldızlarını babızdın. Яңа yıllar, яңа yollar, utağımı rağım suday, yerdeminden şefkatinden taşlama bizi Xuday. Яңа yıllar, яңа yollar, utağımı rağım suday, yerdeminden şefkatinden taşlama bizi Xuday. Yerdeminden şefkatinden taşlama bizi Xuday.